Хайхы берәүдәргә сүпсардан бер кап сүп сыгаруысы 1 минутлык эш дип ханай. Минең өчен бу мөмкин булмаган эш диярлек. Минем өлеше популяцияхы мөмкинлекләре сикләнгән кешеләр Израиль дәүләте. Улар көн хайын физик һәм психик хәл менән эштә. Ябай эшләрдә кыенлаштыра. Тороп, оешканлык, хайхы сакта хатта өйдә иң төп эшләрдә башкару. Минем өчен айруса авыр эшләрдән бериһе фатирдан сүпсарды сыгару. Мин төрле ведомстволар, хөкүмәт органдары, оешмалар, коммерцияга карамаган оешмалар менән бәйләнешкә инеп караным, әмма гамәлдә үҗемдә бер ведомствонан икенчесенә кат-кат ебәрәләр. Ысың хәлике юлы юк. Улар ала тормыш дәвам итә, авырлык кала. Мин тик инвалидлык пенсияхы менән генә яшәйм. Шуга күрә шәхси компанияга түләү мөмкинлегем юк. Бул видео зарланырга түгел, сынбарлыкка яктылык хибе өчен төшерелгән. Мөмкинлекләре сикләнгән кешеләрдән башкалар хизмәгән көндәлек авырлыктар менән яңгызлары шөгыльләнгән сынбарлык. Бәлки, хәлитеү юлы җәмәгатьчелектәләр. Бәлки, бәләкәй генә ирекмәнлек проектындалыр. Бәлки, нурырак аң менәндер. Әгәр кемдер хәлитеү юлын белһә, башлангыз. Хатта ярдәм итәргә әдер яхшы күрсә. Мин бик шат булыр идем. Хайхы сакта зур үзгәрешләр әт генә ярдәмдән башлана.